Кішінің ең зор қуаты ихтияр күшінде деп әйтеді дүниядағы бірінші космонавт Юрий Гагарин. Кішінің барлық ауырлықларны жеңіп шығарға сәләтлі болуына біз шекләнмейбіз. Хатта қазіргі вазғият та бізні сындырмаяшақ. Фән, сабырлық һәм бір-бірімізге ярдәм итү біз инде еләшкән тормышка кире кайтырга мөмкинлек бирәчәк. Кире эш урыннарыбызга, мәктәпләргә кайтырбыз, урамнарга, саф һава суларга чыгарбыз. Исәнмесез, бу билем дөньясы, һәм без сезнең белән кабат очрашуыбызга шатбыз. Бүгенге чыгарылышыбызда Кояшлы балалар һәм мәктәп Даун синдромы булган балаларны укыту процессы ничек оештырылган? Зәркәнче хезмәте чыгарылыш курс студентлары күпләп акча эшли алырлык белгечләрне кайда әзерлиләр? Президент катнашында ата-аналар җыелышы интернет кулланучыларын нинди кызыклы вакыйгалар белән сөендерде? Мартта бүтін дөнья Даун синдромлы кешеләр көне билгеләп үтелде. Статистика мәгълүматлары буенча, ел сайын Россиядә 2000-гә якын бала Даун синдромы белән дөньяга килә. Әлеге балаларны еш кына кояшлы диләр. Алар юаш һәм негатив тискәре эмоцияләргә бик сирәк биреләләр. Алар ихлас, ягымлы һәм назлы. Әмма Даун синдромлы кешеләргә җәмгыятьтә авырга туры килә шул. Һәм әтиәниләргә сабыйларының кечкенәдән үк белем, дөрес тәрбия һәм үсеш алуы мөһим. Чөнки киләчәктә үстерелгән күнекмәләр җәмгыятькә ияләшергә мөмкинлек бирәчәк. Даун синдромлы балаларга уку, белем алу бик мөһим. Алар укый, яза, аралаша, яшьтәшләре белән уйный. Татарстанда үзенчәлекле балаларны тәрбияләүдә ярдәмгә килә торган махсус үзәкләр бар. Ләкин иң мөһиме кояшлы балаларның гадәти Казан мәктәпләрендә укулары. Биредә педагоглар һәм белгечләр сабыйларның эмоциональ киртәләрне җиңеп чыгаралары өчен күп көч куя. Гөлфия Гобайдуллина 180-нче мәктәптә Даун синдромлы балаларның ничек укыганнарын күреп кайтты. Диманың бүген чираттагы уртак дәрес кояшлы укучыны балалар үзенә тиң күреп, һәр вакыттагыча киң кылычлап каршы ала. Менә бүген дә алар Диманы зарыгып көткәннәр. Башка математика, рус теле әйләнә-тирә дөнья кебек дәресләр үз кабинетларында уза һәм һәр иртә күңелле зарядкадан башлана. Төркемдә барлыгы 9 бала укый, һәм сәламәтлек үзенчәлекләренә карап 3 төркемгә бүленәләр. Уртак дәресләре дә бар. Кайберәүләре белән индивидуаль рәвештә өстәмәдә шөгыльләнәләр. Безнең хәзерге көндә 3 кабинет бар. Ул инде кабинет дефектолога, кабинет логопеда и кабинет для сенсомоторных занятий. Хәзерге көндә алар белән эш специалистлары эшли. Ул инде дефектолог, логопед һәм нейропсихолог. Ярдәмгә килгәндә инде бик зур ярдәм ата-анадан. Балалар үзенчәлекле булгач, взаимодействие как специалисты и родители бик мөһим. Гади дәресләрдән соң динамика кабинеты биредә сәламәтлекләре шикле балаларда, гади балаларда шөгыльләнә. Һәр кояшлы сабыйны махсус тиютер озатып килә. Еш кына әлеге функцияны дефектолог үзе яисә логопед башкара. Здесь у нас сенсорно-динамический зал. Биредә безнең сенсорлы динамика залы. Без бүленеп куелган җайланмаларда сенсорлы интеграция сулы буенча шөгыльләнәбез. Гомумән алганда дәресләр көнгә бер тапкыр уза. Һәр бала биредә атнага бер тапкыр шөгыльләнә. Кабинетта балалар гына түгел, өлкәннәр дә шөгыльләнә ала. Бирегә ата-аналар белән дә килергә мөмкин. Аерым алганда биредә без кояшлы балаларыбыз белән дә төрле күнегүләр эшлибез. Залда гадәти балалар да шөгыльләнә ала. Әлеге бүлмәдә укуда артта калган яки гиперактив балалар белән дә эшлибез. Беренче сыйныфка керер алдыннан мәктәпнең үзендә үк мәктәпкәчә курсларда шөгыльләнгәннәр. Хәзер исә беренче сыйныфта белем алалар. Гади сыйныфлардагы кебек дәресләр һәм үзенчәлекле балалар өчен адаптацияләнгән. Ел ахырында аттестация дә планлаштырылган. Сабыйлар алган белемнәрен күрсәтергә тиеш булачак. Беренче яртыеллыкта үзенчәлекле укучылар аерым укыган. Икенче яртыеллыкта аларны социальләштерү максатыннан гади укучылар янына технология, музыка һәм рәсем кебек дәресләргә кертә башлаганнар. Гади сабыйлар исә тәнәфестә кояшлы балалар янына кунакка килеп йөри башлаган. Это сюда. Я дал. Максим. Это сюда нужно.
Мәктәптә физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен булган җайланмаларның күбесе Мәгариф министрлыгы гранты хисабына алынган. Ләкин мәктәп үзе дә саллы гына өлеш керткән. Даун синдромы булган балаларны укыту сыйныфы 180нче мәктәпнең уңышлы тәҗрибәсе. Казанда моңа аналоглар юк. Инклюзив белем бирү елдан-ел популярлаша бара. Бу безгә сәламәтлекләрендә тайпылышлары булган балаларны дөрес кабул итәргә өйрәтә, ди мәктәп җитәкчесе. Әлбәттә, дәресләр белән генә шикләнмибез. Бу катнашып, буларны башка балаларга катнашып укыту һәм тәрбия мәсьәләсен бу безнең дәрестән тыш чараларга да кагыла. Алар шулай ук безнең мәктәптә үткән бөтен чараларда да катнашалар. Без аларга хәтта дип әйтгәндә рольләр дә бирәбез ул мероприятиеларда. Алар шулай ук башка балалар белән беррәттән сәхнәдә чыгышлар ясыйлар. Кушылып җырлыйлар, кушылып шигырьләр дип әйтгәндә сөйлиләр, кушылып бииләр. Үзләренчә әлбәттә. Әлеге мәктәптә киләсе елларда да кояшлы балаларны кабул итәргә планлаштыралар. Теләкләре, махсус җайланмалары һәм иң мөһиме тәҗрибәле, тырыш һәм сабыр белгечләре бар аларның. Без сезне республикабызның алдынгы уку йортлары белән таныштыруны дәвам итәбез. Бүген без радиомеханика көллиятенә экскурсия үткәрербез. Искәртеп үтәргә кирәк, без аны әле дистанцион укуга кадәр төшереп өлгергән идек, ләкин хәзер белем бирү йорты башкалар кебек үк онлайн укыту форматына күчте. Укыту дистанцион режимда булса да, имтиханнар барыбер булачак һәм алар якынлаша, киләчәк һөнәрең һәм тормышың турында уйланырга вакыт. Урта һөнәри белем алырга теләүчеләргә үз юнәлешен сайлар өчен берничә ай гына калып бара. Кем 9нчы сыйныфтан соң техникум һәм көллиятләргә барырга тели, инде хәзердән үк ныклап уйлана башларга тиеш. Әлеге уку йорты республика сәнәгате өчен мөһим кадрлар әзерли. Көллиятне тәмамлаучыларга эш табу проблемасы юк. 60-70 меңгә кадәр хезмәт хакы алып эшләргә мөмкиннәр дип белдерә биредәге мөгаллимнәр. Һәм тагын бер өстенлек, урта һөнәри белем бирү йортына укырга кергәндә дәүләт имтиханнарын бирү кирәк түгел. Аларны биредә көтәләр, ишек төбендә каршы алалар. Мәктәп укучыларына барысында җентекләп аңлаталар. Техник белем бирүче уку йорты замана таләпләренә туры китереп җиһазландырылган. Көллият базасында хәзер даими төстә World Skills чемпионатына әзерлектә үтә. Светофор. Вот такая вот у него схема. Бу светофор. Аның схемасы менә шушындый. Һәм бу схеманы без платага күчерәбез. Шулай итеп өйрәнәбез. Бу бирем World Skills конкурсы вакытында да бар иде. Тут надо будет быть ювелиром, чтобы. Монда ювелир булырга кирәк. Бу бик вак эш. Зур сабырлык һәм түземлек таләп итә торган. Электроника компетенциясе буенча мондый белгечләрне республикада башка беркем дә әзерләми. Аларга ихтыяҗ зур. Эш бирүчеләр аларны үзләре дә эзли. Постоянно звонят, дайте. 5 шылтыратып торалар. Безгә кадрлар бирегез дип. Безнең белгечләрнең бик яраталар. Тырышып укыганнар, аннан соң тырышып эшләүчеләр әйбәт хезмәт хакы алырга мөмкиннәр. Аена 60-70 мең сумга кадәр. Татар телендә техник юнәлештә укытыла. Бу максаттан дәреслекләр махсус әзерләнгән. Biz külliyatimizdə texnika белән бәйле текстлар өйрәнәбез. Мәсәлән, янында президентлар Казан вертолетларын ярата дигән текст. Мәсәлән, шуны техник терминнар белән танышабыз. Машина төзелеше, промышленность. Техник белгечлектән тыш көллият социаль-мәдәни тармак хезмәткәрләрен дә әзерли. Әлеге юнәлеш буенча укучылар ачык ишекләр көненә килүчеләргә иҗади презентация әзерләгән иде. Мин Бурятия республикасыннан килдем. Башта көллиятне социаль челтәрдән таптым. Анда таныштым. Мине яхшы күңелле волонтерлар каршы алды. Миңа монда ошады. Потому что мне ближе по душе. Күңелемә якын булганны сайладым. Мин мәдәни социаль юнәлеш буенча укырга телим. Көллияткә 9нчы сыйныфтан соң да 11дән соң да укырга керергә мөмкин. Дәүләт имтиханнарын бирәсе юк. Шулай да өлгерешкә игътибар итәләр. Радиомеханика тармагы белгече булырга теләүчеләр математика һәм физика фәннәрен яхшы белергә тиеш. Онлайнда булу хәзер бик актуаль. Дистанцион режимга мәктәп укучылары гына түгел, күп кенә компания хезмәткәрләре, дәүләт органнары вәкилләре күчте. Дөнья телекомпанияларының яңалыклар чыгарылышы да хәзер үз изоляция режимында чыгып бара. Алып баручылар өйдә кала, әмма барлык булган вакыйгалар турында да белеп тора.
Безнең традицион рубрика «Кызыклы тәнәфеснең алып баручысы» Нияз Рахман да хәзер үз изоляция режимында өйдә. Әмма шулай да интернеттагы иң кызыклы хәбәрләрне барыннан да алдан белеп бара. Интернет яңалыкларының иң яхшылары алдагы минутларда. Сәлам дуслар, бу кызыклы тәнәфес рубрикасы. Без шулай үз изоляциядә һәм нәкъ шушындый шартлардан, үй шартларынан сезгә интернеттагы иң кызыклы хәбәрләрне җиткерәбез. Әлбәттә, бер ай дәвамында өйдә утыру җиңелләрдән түгел. Бу вакыт аралыгында мәктәп укучылары онлайн режимда укырга, әти-әниләр алар белән бергә дәрес хәзерләргә һәм хәтта кайберәүләр өр-яңа баштан компьютер серләренә төшенде. Әлбәттә, күпләр карантин бетү белән укыту шулай ук онлайн режимда калырга мөмкин дип борчыла. Әти-әниләрне Федерация Советы спикеры Валентина Матвиенко тынычландырды. Мәктәпләр онлайн укырга күчәргә җыенмый, тынычланыгыз, турыдан-туры аралашуны бер нәрсә дә алыштыра алмый ди ул. Димәк, балаларга мәктәпне тагын бераз сагынасы, әти-әниләргә чыннан да тынычланасы гына кала. Здравствуйте. Это я Нурисла. Я очень хочу в школу. Я не хочу дома учиться. Мне мама ругает, непонятно объясняет. Я вас соскучился. Вы не болеете. Әти-әниләр үзләре дә мәктәп укучыларыннан калышмый, алар хәтта онлайн режимда җыелышлар үткәрә. Өйдән ашау бүлмәсеннән я диванда кырын ятып, туры эфирга чыгу аларның күзләрендә яхшы күрәсең. Менә шушындый җыелышларның берсе бүген интернет челтәрендә бик популяр. Монда директор урынына Лимтәгә Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов чыга имеш. Хәтта әти-әниләр белән әңгәмә дә корып җибәрә. Подождите, во сколько в итоге завтра? Рустам Нургалевич, а вы завтра тоже с нами будете? Я всегда с вами, дуслар. Работа у меня такая. Үз изоляция онлайн укуды балалар белемнәрен арттыру турында да онытмаган. Киресенчә, хәтта бу кайберәүләр өчен менә дигән мөмкинлек. Тикшерүләр күрсәткәнчә, бушлай онлайн дәресләрдән ил күләмендә 2 миллионнан артык мәктәп укучысы файдаланган инде. Иң популяр фәннәр арасында физика, математика, тарих, биология һәм география икән. Нишләтәсең имтиханнарны бары тапшырасы бит, алдан уйлаганның баша уртмас диләр бит. Белкина, стукни меня учебником математики по башке. Олылар үй эшләре әзерләгәндә, кечкенәләр исә бу вакытта рәхәтләнеп мультфильмнар карый. Өйдә утыручы сабыйлар өчен иң популярларын Союз мультфильм тәкъдим итәргә була. Рейтингта алар саны 100-дән артык. Балалар күңеленә Винни-Пух, Ежик в тумане, Ну погоди, Бременские музыканты кебек мультфильмнар хуш килә ди белгечләр. Пум-пум, карам, мобилки, пом-пом-пом-пом. Ничек кенә булмасын, онлайн уку интернеттагы иң актуаль һәм иң күп сөйләшкән темаларның берсенә әверелде. Хәтта аны танылган телевидение йолдызлары да эләктереп ала. Иван Ургант мәсәлән үзен укытучы ролендә сынап карарга була, туры эфирга чыга. Балаларга төрле фәннәргә бәйле булган сораулар бирә. Җаваплар юмористы шулкадәр көлдерә ки, хәтта алып баручы көлүенә чыдый алмыйча, аздан гына урындыгыннан егылып төшмей. В каком году отменили крепостное право? В 1921. В каком 921, наверное. Так, Лаура, пожалуйста. 1755. Молодец. Глеб, ты уже понял, в чем смысл? Называй 4 любые цифры, давай. В 2002. В 2002. Үз изоляция ана шундый ул күпләрне интернет белән якыннан таныштырды. Хәтта бөтенләй бу темадан ерак булган әбиләр дә бүген онлайнга керәләр бит. Әгәр дә сезнең дә кызыклы язмаларыгыз булган икән, безнең кызыклы тәнәфес рубрикасына җибәрегез. Бүгенге менә шулар иде. Очрашырбыз. Сезнең нинди яңалыкларыгыз бар? Дистанцион дәресләр ничек уза? Бәлки сез укытучыларыгызга яисә укучыларыгызга рәхмәт сүзләре җиткерергә телисездер. Видео язмаларыгызны безнең социаль шәбкәләрдәге аккаунтларыбызга юллагыз. Мәктәп һәм белем алу турындагы иң оригиналь видеоларны без киләсе атнада күрсәтербез. Шуның белән бүгенгә тәмам. Бөек педагог-новатор махсус педагогик система булдырган Василий Сухомлинский сүзләрен онытмагыз. Рухы көчле булган кеше җиңелмәс. Бирешмәгез. Киләсе очрашуларга кадәр.